Чаллы ТВ каналында яңалыклар программасы студияда Рөстәм Асадуллин. Хәерле кич. ГЭС бистәсендә ишек алдында машина кую урыны өчен тавыш чыккан. Сәбәбе нидә? Социаль шелтәрдә мөселман зиратындагы каберлекләргә зыян килгән дип хәбәр таралды. Бу дөреслеккә туры киләме? Табигатьтә ял итүчеләргә йыланнардан сакланырга киңәш итәләр. Нинди чаралар күрергә кирәк? Йорт янындагы стоянкага машина куеп булмый. Безнең кайнар элемтәгә шундый сорау белән ГЭС бистәсендәге 5-18 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Без ачыкланганча, стоянкада 21 урын бар. Аларга аерым кешеләр хуҗа. Бу законлымы? Гомумән йорт каршында машина кую урыны ясарга ярыймы? Римма Әхмәтова сюжетында. 5-18 йорты каршындагы машина кую урынын бирдә яшәүчеләр үзләре ясаган. Урын аларга теләүчеләрнең исемлеген төзеп акча җыйганнар. Шул акчага гравий кайтартып таратканнар, мәйданчыкны әйләндереп алганнар. Старшая ходила в ЖЭК и спросила, можно делать? Они говорят, если здесь нету труб, никаких этих подземных коммуникаций, пожалуйста. Потому что здесь уже была бетонная площадка. Без шуны ачыкладык, стоянка ачу турында гомуми җыелышның протоколы юк. Мондый карар фатир хуҗаларының 65%-тан артыгы тавыш биргәндә генә кабул ителергә тиеш. Жилкомсервис идарә компаниясе вәкилләре әйтүенчә, бу стоянка законлы түгел. Андагы урыннарга килгәндә, шылбыр белән бүленеп куелмаса да, һәрберсенең хуҗасы бар, ди йортта яшәүчеләр. Төзегәндә акча биргән кешеләрнең урыннарына башка кешеләр машина куя алмый икән. Көндез хуҗалар юкта гына куеп тора алалар. Урын җитмәгәндәге балалар киләләр, урын булмый кайчаганда теге юлда калдырып киләләр башлалар. Комсомол районы башкарма комитеты вәкилләре әйтүенчә, йорт янындагы территориядан шул йортта яшәүчеләр тигез хокукта файдалана алалар. На этих парковочных местах может ставить любой. Просто то, что у нас район очень старый, парковочных мест вообще нету, дороги узкие. Вот и жители жалуются, машин прибавляется все больше и больше. Соответственно, всем не хватает. ГЭС бистәсенең 5-18 йорты янындагы машина кую урыны мәсьәләсе әлегә ачык кала. Идарә компаниясе аның буенча белгечләр катнашында гомуми җыелыш үткәрергә тәкъдим итә. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Әгәр дә сезнең берәр проблема борчылса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номер тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Машинаңны югалттыңмы, сайттан эзлә. Дәүләт порталында шундый хезмәт түрі барлыкка килде. Дөрес, бу яңалык кагыйдәләрне бузу аркасында эвакуацияләнгән автомобильләргә генә кагыла. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова. Кагыйдә бузган соң икән машинаңны эвакуацияләүләрен көттә тор. Юл хәрәкәте иминлеге инспекциясы хезмәткәрләре сүзләренә караганда, ел башыннан Чаллыда барлыгы 5000-гә якын автомобиль махсус стоянкаларга куелган. Бу җәүлек кишүләрендә инвалидлар өчен махсус ясалган парковкаларда һәм башка тиеш булмаган урыннарда калдырылган машиналарга кагыла. Бер тапкыр да алып киткәннәр юк. Ә беләсезме, ничек машинаны аннан эзләргә? Звонит без инде монда гаига. Дежурный участке. Эвакуаторда ми машина алып киткәннәрне юк. Һәм дусларда да ништән юк андый проблем белән görüşkən yox miyim. Информацияны белмим аның өчен. Аның турында. Ничегезләргә белмим. Сколько лет никогда не подвергался. И поэтому, даже если честно сказать, знаю информацию, есть в городе же как. Сначала приходишь в кабинет, если опрочил штраф, берешь документы и идешь на штрафстоянку, там уже отвечают, где машина ваша стоит. Все. Но практически у меня не было такого шанса. Дай бог, чтобы не было никогда. Сораштыруларга караганда, шәһәрдәшләр югалган машинаны кизү бүлегенә мөрәҗәгать итеп эзли. Яңалык машина йөртүчеләрнең вакытын янга калдырырга тиеш ди белгечләр. Эвакуацияләнгән автомобиль турында мәгълүматны хәзер дәүләт хезмәтләре порталы аша да белеп була. Моның өчен бары тик сайтка кергә һәм машина турында мәгълүматны язырга гына кирәк. Порталда махсус эвакуация бүлеге бар. Анда машинаның номеры, теркәү саны языла. Автомобиль эвакуацияләнгән очракта сайтта бу хакта мәгълүмат чыга. Тик шунысы бар, бу хезмәттән машина тиеш булмаган урында калдырылган яки тоныклыксыз руль артына утыру сәбәпле махсус стоянкага алып китилгән очракта гына файдаланып була. Шулай ук Татарстан хезмәтләре мобиль кушымтасы да гамәлдә.
Лейсенханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Социаль шилтерлерде мусульман зиратындағы қабірліклерге зыян келген деген сүзлер ялған болып шықты. Аноним қолланушы ВКонтакте шилтерінде қабірліклерде язмалы тоқталарыны сүтіп алғаннар деген хабар қалдырған. Зиратта ішлеушілер ертеден үк территорияны қарап шыққан. Барлық қабірліклер де тәртіпте. Соңғы тапқыр қабірліклерге 15 ел әлік зыян келген болған. Қазір исе шәһәрдәшләр үзләре де қарақылар қызықмасын үшін қимметлі металл қолланмайлар. Шулай ук зират территориясында видео күзәту камералары қойылған. Соқшылар тәулік дәвамында кезу тұра. То, что в соцсетях пишет, это что-то, не знаю, из мира фантастики, потому что к нам никто не обращался, так обращений не было, то есть у нас все под контролем, как бы. Обычно, когда что-то случается, люди приходят к нам, пишут какие-то заявления, мы ведем тут разбирательства какие-то, но такого обращения к нам не было. Зират хезмәткәрләре борчылырга урын юк ди. Әгәр мондый хәл килеп чыкса, алар үзләре күмелгән кешеләрнең туганнарына хәбәр итә. Һәр каберлеккә дә аерым номер бирелгән. Татарстанда бір центнер кош ите кулланылыштан алынган. Сәбәбе инфекция. Ветеринарлар сүзләренә караганда, продукция Пензадан китерелгән булган. Кош гриппы белән авыру билгеләре шулай ук Курск, Саратов, Түбән, Новгород өлкәләрендә дә табылган. Бу нигездә шәхси хуҗалыкларда үстерелгән кош-корт итенә кагыла. Шаллыда хәл тутырыклы, диделәр безгә шәһәрнең ветеринария берләшмәсендә. Бөтен продукция җитди тикшерү үтә. Инфекция очраклары ачыкланмаган. Эссе көннәрдә йыланнар активлаша. Татарстанда кара йылан чагы очраклары ешайган. Шушылардан күп очракта җиләкчеләр зыян күрә. Йылан шақса кишекмәстән табибаларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Зыян күргән очлыкны хәрәкәтсез итү мөһим. Авыру күбрәк сыйлык эчәргә тиеш. Исерткеч эчемлек куллану һәм кысып бәйләп кую, жгут салу рөхсәт ителми. Иң беренче эш итеп 112 хезмәте аша яки 03 телефон номеры буенча ашыгыч ярдәм хезмәте чакыртырга. Йылан үзе бер кайчанда беренче булып һөҗүм итми. Она может укусить только в том случае, если ее как-то ударить, наступить, неожиданно ногой толкнуть, тогда она, защищаясь, может укусить. А в любом случае, если змею увидели, просто можно веточкой осторожненько ее отогнать, и все, она 100% уползет. А со змеей у нас встречается ядовитой только гадюка, а вот уж и медянки, это медянка, ящерица, они не ядовитые, их бояться в принципе не стоит. Мамадыш районы Жюри авылында Петрау жиыны узды. Әлеге бәйрәм кысаларында керәшин шибәрін сойладылар. Жиынуге Мамадыш районы кызы Олися Исакова ирешті. Уста бүйші исемен КамАЗ заводының химик анализ лаборанты Олеся Михеева алды. Оңа 19 яш, тумышы белән күршедәге Менделеевск районыннан. Бұл конкурс мә зор тәҗрибә бирде. Бір ноқтада гына тукталмаска, искә һаман икенче конкурсларга катнашып, анда җиңәргә, җиңмәсәң дә главный катнашу гына, катнашырга һәм күрсәтергә үз сүзеңне. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Шаллыга кабат умартачы Пегановлар килде. Алар инде шәһәрдәшләрне яңа бал белән сыйлый. Гадәттәгечә татлы продукт белән КамАЗ мәдәният сараенда сәүдә итәләр. Ярминкә атна азагына кадәр дәвам итәчәк. Умартачылар сатып алучыларга бары тик сыйфатлы һәм яңа айыртылган бал тәкъдим итә. Бу юлы Шаллыга балның 40-тан артык төрен алып килгәннәр. Татлы продукт Адыгея, Башкортстан, Краснодар өлкәләренең кояшлы районнарыннан җыелган. Яңа айыртылган баллар арасында акация, кыргый умарта балы да бар. Вот мы скачали новый мед башкирская липа. Это очень ароматный мед, светлый. Мед белая акация. Это светлый мед, детский мед. Этот мед содержит 85% фруктозы и всего 10 сахарозы. Мед диких пчел. Это один из сильных медов. В его состав входит пыльца, перга, маточное молочко, трутневое молочко, каштановый мед уже свежий. Этот мед горький. Содержит большое количество витамина С и витамина К. Содержит в своем составе иод. Пегановлар безнең шәһәрдә еш була, шуңа күрә шәһәрдәшләр алар алып килгән продукцияны яратып та өлгерде. Татлы продукт артыннан еш киләләр. Я часто бываю на этой выставке, на этой ярмарке меда, и мне очень нравится,
потому что мед всегда свежий, и приезжают они каждый месяц. Сегодня вот решила попробовать мед диких пчел. Вот мне они посоветовали, я вот как бы это решила приобрести. В следующий раз чем-то другое попробуем. Шәһәрдәшләр балны кулай бәядән сатып алырга мөмкин. 3 литрлы банкадагы чәчәк балының бәясе нибары 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр КамАЗ мәдәният сараенда эшли. Ярминкә 22 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник запись по телефону 78 03 03.